Assalamu alaikum, muhterem din kardeşlerimiz. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, изге җомга көне мөбарәк булсын. Шатланыгыз, чөнки алсу таң атты, чөнки яңа көн туды. Яңа көн ул яңа шатлыклар, яңа мөмкинлекләр, яңа кичерешләр. 2 сәгать дәвамында сезгә яңа кичерешләр бүләк итәргә тырышучы Манзара тапшыруының иҗат төркеме һәм алып баручылары Илдар Кыямов һәм Ләйсән Хиснуллина булачак. İnşallah günlerimiz şunday şaтлыклы булсын дигән теләктә ал хәбәргә күз салыйк. Җомга вәгазеннән Аллаһтан гафу сорау, тәүбә истигъфар кылу хакында белербез. Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов нәсихәтләре. Рәйхан Мәннәпова Ташкент шәһәрендә татар тормышын җанландырып яшәүдә зур көч иҗади егәр сарыф иткән сәнгатькәр. Аның тормыш юлына да күз салырбыз. Кик-скутеринг, ягъни самокатта төрле элементлар эшләү соңгы вакытта яшьләр арасында киң танылган. Бу спорт төре турында да киңрәк белербез. Нинди генә спорт төрләре юк хәзер. Кик-скутеринг безнең телгә бик ятышлы сүз булмаса да, яшьләр арасында шактый гына популярлаша барган спорт төре бу. Хәзерге вакытта парк урамнарда, самокатларда йөреп төрле трюклар ясаучыларны күргәнегез бардыр. Менә әлеге яшьләр кик-скутери белән шөгыльләнүчеләр икән. Әлеге спорт төре шактый гына яшь булуына карамастан, аны сайлаучылар арта, төрледән-төрле ярышлар, фестивальләр оештыручылар да барлыкка килә башлады. Кик-скутеринг дигәне ул кичкенә самокат икән. Анда да әллә нинди галәмәтләр кылырга мөмкин. Хәбәрчебез Гөлнур Габдрахманова да самокатта төрле алымнар ясарга өйрәнеп кайтты. Дуслар, без Урам паркында бүген без сезнең белән самокат турында сөйләшәчәкбез. Һәм нинди самокат? Экстремаль самокат турында. Киттек. Кик-скутеринг яки самокат спорты трюклар өчен самокат ярдәмендә махсус гимнастик элементлар башкарыла торган экстремаль спорт төре. Спортчыны самокатер яисә райдер дип атыйлар. Кик-скутеринг 2000 елларда Америкада барлыкка килә. Россиядә исә 2007 елда гына тарала башлый. Яшүсмерләр арасында бик таралып китеп, самокатерлар субкультурасы пәйда була. Алга таба самокат спорты җитди төсмер ала. Ел сайын аның буенча Россия чемпионаты, бөтен дөнья чемпионатлары уза башлый. Әлегә ул Олимпия спорт уеннарына керми. Кик-скутеринг белән шөгыльләнү өчен нәрсә кирәк? Бу сорауны без самокат спорты буенча тренерга һәм Россия чемпионаты призеры Булат Газизовка бирдек. В первую очередь, главное, нужен трюковой самокат. Это вот единственное, что... Беренче чиратта трюклар ясау өчен махсус самокат кирәк. Башлап җибәрү өчен бу төп шарт. Алга таба шлем, терсәк һәм тезләрне саклый торган әзбаплар кирәк булыр. Әмма иң мөһиме трюклар өчен самокат. Һичшиксез трюклар самокаты гади самокаттан аерыла. Мәсәлән, тәгәрмәчләрнең кечкенә булуы, җыела торган механизмның булмавы. Монда самокатлар бик нык һәм чыдам була. Вот этот руль, он сделан из титана. Бу руль, мәсәлән, титаннан ясалган. Шуңа да ул бик җиңел һәм нык, тотрыклы. Аларның бәясе кыйбат, ләкин алар ышанычлы да. Әлбәттә, арзан шөгыль дип әйтеп булмый. Без монда самокатның бәясе белән кызыксындык һәм шаккаттык. Вот если собирать по запчастям, то... Әгәр детальләрдән җыйсаң, якынча 40 меңгә төшә. Ул бик яхшы ышанычлы булачак. Минеке мәсәлән 60 мең тора. Казанда да бу спорт төре белән шөгыльләнүчеләр шактый күп. Шәһәребез паркларында экстрим өчен кечкенә мәйданчыклар бар. Ләкин иң зур мәйданчык Урам паркында. Урам мәдәнияте һәм иҗатының урыны нәкъ монда инде. Матур заманча трассаларда ел дәвамында күнегүләр үткәрергә мөмкин. Трюкларны шулай ук теге җирдә дә ясарга була. Шәһәрдәге баскычлар, эскәмияләр барысы да самокатерлар өчен трамплин. Нәтиҗә шул: Казан урамнарында аларны очратсагыз, белеп торыгыз. Бу безнең самокатерлар инде. Урам паркы Россиядәге иң зур экстрим парк булып санала. Сез дә монда килеп китегез, бәлки сезгә дә ошар. Милләттәшләребез бөтен дөнья буйлап сибелеп яши. Татарлар иң күп яшәгән җир ул Үзбәкстан Республикасы икән. Биредә алар гореф-гадәтләребезне саклап, телне өйрәнеп, камилләштереп яшиләр. Үзбәкстанның күпчелек төбәкләрендә халкыбызның милли бәйрәмен ел сайын уздырып киләләр. 3 кыз туган, җырны, музыканы, сәнгатьне ярата торган гаиләдә туып үскәннәр һәм өчесе дә сәнгать юлын сайлаган. Шуларның берсе Рәйхан ханым Ташкентта, милли мәдәният үзәгендә үзенең белемнәрен, югары белем алган музыкаль сәләтләрен халкыбызга хезмәт итүдә кулланган. Бер кайчанда моңаеп утырмаска, яңа туган көнгә шөкер итәргә, сөенергә дигән шигар белән яши Рәйхан Мәннәпова. Яшь чагында ук Үзбәкстанга китеп төпләнсә дә, татарлыгын, телен югалтмаган. Милләтебез өчен чит илдә дә тырышып хезмәт куйган ул.
Ташкенттагы татар иҗтимагый мәдәни агарту үзәгендә 30 ел эшләү дәверендә куелган концерт, әдәби музыкаль кичәләр, оештырылган бәйрәм, очрашуларның исәбе-хисабы юк. Рәйхан Маньяпова тумышы белән Лениногорск районының Шыгыр авылыннан. 2 яшендә гаиләсе Юдина бистәсенә күченә. Музыка мәктәбендә скрипка буенча белем ала. Аннан соң музыка училищесын, Казан дәүләт консерваториясын тәмамлый. Әнисе Әминә апа чыгышы белән Кайбыч районыннан. Әтисе Яхья абый Төмән өлкәсенең Тукус авылыннан. Тубыл шәһәрендәге татар педагогия училищесында танышып, 4 ел буе бергә белем алганнар. Гаилә кырып җибәргәннәр. 30 ел шул училищеда минем әнем ягыннан минем бабайым директорлык вазифасын алып барды. Анда хорлар да оештырган иде. Алар шунда җырладылар да бергә әнем әтием белән шулай танышып, алар гаилә кырганнар. Яратышып инде менә аннары әни дә китте, училище бетереп Казанга. Ул сойлады үзенә бик артистка булырга дип хыялланган иде. Биегән иде, бик матур җырлаган иде. Үзе дә беләсезме, менә ул бит кирде театраль училищега, безнең Казандагы Шәвкәт Биксемиров белән бер группада, бер төркемдә укыды. Әнисе театр училищесында укыган вакытта беренче кызлары Алсу туа. Театр өлкәсендә бары диплом спектаклен генә куеп өлгерә ул. Иҗат өлкәсен ташлап, Казан педагогия институтына укырга керә. Киләчәктә 40 ел буена балаларга рус һәм татар телен укыта. Әтисе Яхья Хәмзә улы Маньяпов республикада икътисад теориясын үстерүгә зур өлеш керткән шәхес. Изге ана кыз таба ди халык. Маньяповларда бер-бер артлы 3 кыз туа. Бер-берсенә ярдәмләшеп, сердәш булып, дус тату үсә алар. Алсу апамны бирделәр фортепианога, Рушания апаны аккордеонга, мине скрипкага. Менә без кичләр, күршеләр әле хайран калып әйтәләр икән, бу Маньяповлар нәрсә инде, һәр вакыт аларның бәйрәм, җырлыйлар да, уйныйлар, җырлы бийләр дә, әнем биеп китә. Аннары менә Алсу апам, миннән 6 яшькә оларак, ул яза башлады җырларны, эч тавышка менә теге әйтәләр, үзләштерә, аранжировка ясады. Без җырлый башладык, Юдинада бик башта танылдык, аннары конкурсларда, элекке бит районный конкурс, шәһәр конкурсы. Аннары җиттек шундый дәрәҗәгә, менә Александр Масляков Мәскәүдә үткәргән алымучы таланты. Апалы сеңелле Маньяповлар триосы баш каланы яуларга китә. Алло, без талантлар эзлибез телевизион музыкаль күңел ачу тапшыруында лауреат исеменә лайык булалар. Җырларын грампластинка эчендә яздырып алалар. Аны белән булай аралашып йөрдек, бик ачык йөзле шул бик кеше ул Александр Масляков. Бик матур истәлек булып калды. Белгечләр фикеренчә, бу көннәрдә һава торышы аномаль булуы көтелә, ул 2 градуска югарырак булачак икән. Тагын ниләр көтәргә кирәк? Синоптиклардан алынган мәгълүмат. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Җомга көнне синоптиклар фаразы буенча җылы булачак. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава 25 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама, Яшаллы, Алабугада җылы һава 24 градуска кадәр. Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, уртача 25 градус. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр, уртача 20 градус. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа Чүпрәледә урыны белән яңгыр, 21 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук аязучан болытлы һава, 23 градуска кадәр. Шимбә җылы булачак, урыны белән яңгырлар да булырга мөмкин.
Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава уртача 20 градус. Җил көньяк көнчыгыштан, атмосфера басымы төрекемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 64%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау сәламәт булыгыз. Дондагы Ростов шәһәрендә татар теле һәм ислам нигезләре буенча түләүсез дәресләр башланды. Бу хакта Бөтендөнья татар конгрессының сайтында хәбәр ителә. Якташлар татар-башкорт мәдәният үзәге активистлары озак еллар буе Ростов татарларының үз туган телләрен һәм диннәрен бушлай өйрәнү мөмкинлеге булсын өчен тырышып йөргәннәр. Һәм ниһаять аларга мондый мөмкинлек туган. Дөньяда да яңалыклар шактый, аларга да күз салыйк. Ингиллер табигый паркында 100-гә якын сарык үгез яши. Ямал-Ненец автономияле округының табигый ресурслар һәм экология департаменты мәгълүматы буенча, әлеге питомник дөньяда иң зуры исәпләнә. Природный парк занимает. Парк миллион гектардан азрак мәйданны били. Без басып торган җирдә 2 читлек, аларның периметры 10 чакрымны тәшкил итә. Паркта ел әйләнә һәм тәүлек буе вахта усулы белән дежурлык алып барыла. Хезмәткәрләрнең бурычы аеруча сакланыла торган табигать территориясендә режимны тикшерү, биотехник чаралар үткәрү. Әлбәттә, ярым ирекле шартларда сарык үгезләрне асрау бурычлары да куелган. Өстәвенә кечкенә генә ат көтүе дә бар. Соңгы 5 ел эчендә парк хезмәткәрләре 2 тапкыр сарык үгезләрен табигатькә дә чыгарган. Ингиллер табигат паркы хезмәткәрләреннән тыш, питомник территориясендә эшләргә быел Арктика волонтерлык үзәгеннән ирекле төркемнәр дә кушылган. Тәҗрибәле волонтерлар питомник хезмәткәрләренә читлекләрне төзәтергә булышачак. Ингиллер дигән исем ненец теленнән «Боз күле» дигәнне аңлата. Быелдан башлап ул шушы исемне йөртәчәк. 2014 елда нигез салынган парк элек Полярный Уральский исеме белән атап йөртелгән. Сарытаудагы беренче ветеринария клиникасы хезмәткәрләре зыян күргән һәм яраланган хайваннарга ярдәм итә. Ветеринария табиблары кирәкле ярдәмне күрсәтеп кенә калмый, кайбер пациентлар белгечләрнең даими күзәтчелеге астында торсын өчен махсус читлекләрдә яшәргә дә калдыралар. Баш табиб Георгий Терентьюк әйтүенчә, биредә еш кына кешедән зыян күргән хайваннарга булышалар. Күптән түгел юл читендә табылган яралы тилгәнне клиникага алып килгәннәр. Тикшерүдән соң аңа шок дигән диагноз куела. Ветеринарлар уйлавынча, бу кышның юлда барган автомобильгә башы белән килеп бәрелгән булуы ихтимал. Шуңа күрә ул ашау-ишүдән баш тарткан. Әлегә аны клиникада калдырырга карар кылганнар. Тилгәннән тыш биредә каты яраланган акчарлак кышчыгы, ак төлке һәм тагын берничә төлкене күзәтүгә куйганнар. Рәсүлебез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: һәр адәм баласы гынахлы, хаталы, әмма хата кылган кешенең иң хәерлесе тәүбә иткәне. Гынах кылу нәфес әлеге сыйфатлар изгелекләре белән бер рәттән шулай ук Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән. Ләкин олы шәфкать иясе булучы Раббыбыз безгә гынахлардан чистарыну өчен тәүбә ишекләрен ача. Алай гына да түгел, кайбер хәдисләрдә әйтелгәнчә, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте тәүбә кылган бәндәсенең гөнаһларын савапка алыштырырга да җитә икән. Чыннан да без үзебез дә белмичә гөнаһлар эченә тәмам кирип батарга мөмкин. Әмма иң хәерлесе, Ләйсән әйткәнчә, тәүбә ишекләренең һәр вакыт ачык булуын истә тоту. Алхамдулиллахи раббил аламин. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хәр берегезгә Аллаһ Тәгаләнең сәламы, рәхмәте ва бәрәкәте булсын. Җомга көннәре мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә һәр беребезнең теләгән теләкләребезне, кылган дугаларыбызны кабуллардан әйләсен. Аллаһ Тәгалә безнең дугаларны кабул итүче. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадис шәрифендә безгә әйтә: "Куллу бну адама хатта ва хайрул хаттаина тәввабун" ди. Һәр бер адам баласы ялгышучан һәм иң хәерле ялгышучысы шулдыр диде. Кем үзенең гөнаһлары өчен Аллаһы Тәгаләдән гафу сорый. Ул менә үзенең гөнаһлары өчен Аллаһы Тәгаләдән гафу сораучы, ул җәмәгать ирешәчәк шушы дөньяда зур уңышка. Без аны азактан тагын да бәйнә әле әйтербез.
Шуңа күрә без сезнең белән Аллаһ Раббул Гыйзадан гафу сорарга тиешбез. Без һәрберебез әйтәбез: "Ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулух". Шаһадат китерәмен, Мөхәммәд Аллаһның кулы һәм аның илчесе диеп. Мөхәммәд пәйгамбәр безгә үрнәк. Мөхәммәд пәйгамбәр булып, ул көненә 70-100 мәртәбә тәүбә истигъфар итә торган булган. Карагыз әле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһы теләдән шулай итеп гафу сорый торган булган. Кеше Аллаһы теләдән гафу сорап, ул чистарына һәм аның тормышы рәхәтләнеп китә. Авырлыклары, сынаулары юкка чыга. Моңа бар бер мисал, шундый була улуг кеше, улуг шәхес Хасан аль-Басри. Аллаһның рәхмәтендә булсын. Көннәрдән бер көне аңа килә бер төркем кеше һәм әйтәләр: "Безнең менә тора торган җиребездә балалар тумый, яңгыр юк. Малларыбыз үлеп бара, елгаларыбыз кипте", дип әйтәләр. Хасан аль-Басри, Аллаһ аңардан разый булсын, күп тә уйлап тормыйча әйтә: "Аллаһы Тәгаләдән гафу сорагыз", ди. Һәм китәргә җыена. Теге төркем кеше әйтәләр: "Эй, галим, шул гынамыни, без монда бик озак килдек, сине көттек тә әле озак, Аллаһтан гафу гына сорарга кирәк микәнни?" дип сорыйлар. Һәм Хасан аль-Басри, улуг галим, әйтә, Коръәни Кәримдә ди, Аллаһ Раббыбыз безгә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, фақулту истагфиру раббакум, иннаху кана гаффара, юрсилис самаа алейкум мидрара, ва юмдидукум би амвали ва банина, ва ядж'ал лакум джаннати, ва ядж'ал лакум анхара." Нух алейхиссаламның сүзләрен китерә. Нух сүрәсендә бу китерелә. Нух алейхиссалам үзенең халкына әйткән: "Сорагыз Раббыгыздан гафу, дөреслектә Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Ул җибәрер сезгә яңгырларны. Туыр сезнең балаларыгыз, малларыгыз артыр, бакчаларыгыз ямь-яшел булыр, елгаларыгыз агыр", диеп шушы аятны китерә. Карагыз әле җәмәгать. Менә безнең гаиләләребездә тавышлар була. Улыбыз тыңламый, кызыбыз киреләнә нишләптер. Ниндидер авырлыклар финанс яктан килеп чыгалар. Бу безнең гынах хаталарыбыз өчен түгел микән? Бу мөмкин безнең гынах хаталарыбыз сәбәпле. Шуңа күрә без дә сезнең белән Аллаһы Тәгаләдән гафу сорыйк. Гынахларыбыз, хаталарыбыз өчен һәрбер көннәребезне анализлап барыйк. Мин бүген гынах эшләмәдем микән дип. Эшләгән булсак, шундук гафу сорыйк. Пенсияны көтеп утырмыйк, картайганны көтмик. Һәм иншаалла Аллаһ безне гафу итеп, тормышларыбызга бәрәкәт һәм рәхәтлек иншаалла насип әйләячәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһның илчесе Мәккә шәһәреннән Мәдинәгә күчкәндә иң беренче эш итеп Аллаһ йорты мәчеткә нигез ташы сала. Җир өстендә корылган һәр мәчет Аллаһы Тәгаләгә кадерле. Шуңа күрә дә Аллаһы Тәгаләнең йортларын җимерү, мәчетләрнең эшчәнлегенә аяк чалу, мәчетләрне торгызучыларга каршы көрәшү иң куркыныч гөнаһлардан санала. Андыйларга Аллаһның вәгъдәсе бик каты. Бүгенге көндә исә республикабызның һәр татар авылында да мәчет бар. Нәкъ шуларның берсе Саба районындагы Явлаштау авылы мәчете. Һәрбер татар авылындагы мәчетләр тарихы кебек, ул да бик гыйбрәтле үткәннәргә, кичмешкә ия. Һәм әлбәттә аның бүгенге көндәгесе бик кызыклы эшләнелгән. Һәрбер йорттан янгыннан соң бүрәнә җыеп менә шулай салганнар. Һәм мәчеттә яшь имам Инсаф хәзрәт бик күркәм, бик мөрәввәтле эшчәнлек алып бара. Саба районы Яулаштау авылы тирә-юньдә элек-электән дини, иманлы халкы белән аерылып торган. Мәчет мәхәлләсе турындагы мәгълүматлар 1880 елларга карый. 1925 елгы янгыннан соң авылның һәр хуҗалыгыннан бүрәнә җыеп төзелгән мәчет 1926 елда эшләп китә. Безнең көннәрдә дә мәчет шул бинада эшли. Яулаштаудагы иман йортының иң төп үзенчәлеге шунда: дингә каршы көрәш барган елларда да аның манарасы киселмәгән. Авыл халкыбызның бердәмлегенә күрә шушы мәчетне халык бергәләп, үзенең һәрберсе үзенең көчен куеп, бергәләп салып чыкканнар. Шушы авыл халкы белән, күршеләр белән бергәләп 95 еллыгын уздырдык мәчетнең. Һәм шушы гына түгел, мәчетебезгә бик тә зур тагындагы үзенчәлекле вакыйга, аның манарасы киселмичә калган. Һәм шушы мирасны тапшырган безгә әби бабаларыбызга без бик тә рәхмәтле. Шушы мираска күрә без горурланып, сөенеп, башкалар янында менә безнең шундый мәчетебез бар, авылыбызга шундый хас тарихыбыз бар дип тә әйтә алабыз.
1930 елларда мәчеттә гыйбадәт кылу туктатыла, бинасы клуб буларак файдаланыла. 1990 елларда төзекләндерүдән соң ул кабат мәхәлләгә кайтарыла. Бүгін көндә дә Аллаһка шөкер мәчетебезнең буш торганы юк. Нинди генә дини мәҗлесләр булмасын, шаралар булмасын, башында үткәрергә тырышабыз. Һәм дә инде кыш көннәрендә хатын-кызлар өчен дәресләр алып барыла. Җәй көннәрендә менә шушы балалар өчен ял итү, укыту дәресләре дә алып барыла. Киләчәктә менә шушы мирасны онытмыйча, киләчәк буынга тапшырып, шуңа сөенеп, бергәләп яшәргә насыйп булса иде. Яшырын батырын түгел, авыл мәчетендә инсаф кебек яшь имамнарны күрү сирәк күренеш. Казанда югары белем алып кайткан 25 яшьлек Инсаф Галимҗановка авыл халкы зур вазифаны ышанып тапшыра. Мин үзем шушы авылда туып үстем. Әлбәттә, кичкән чактан намаз укымасам да, Аллаһка шөкер, дус егетләргә ияреп, шушы мәчеткә йөри башладым. Мәктәптә укганда 9 класстан әкрен-әкрен шулай дингә килеп, Аллаһка шөкер, инде Казанга укырга кирип, студент вакытларда мин Казан Ислам институтында экономика бүлеген бетердем. Әлбәттә, бу теге имамлыкка бәйле булмаса, барганда дини нигезләрне өйрәндек. Казанда Масум мәдрәсәдән булай торып укыгач, Elhamdülillah şoy avulda meni soylab qo'ydilar imom etib, avul xalqqa qarshi kelmadi. Bugungi kunda şoy ekrimga ishlab kelamiz Allohga birgalab. Albatta imom kishi bizgina ishni ishlab olib, ana o'zining komandasi, yordamchilari bo'lmasa bek tavr bo'lar edi. Bugungi kunda Allohga shukr yoshlarda bo'lg'ash, ulkan obilar tag'in yordam etgach, xotin-qizlardan da bek ko'p yordam keldi Allohga shukr. Шундыктан бүгенге көндә шушы мәчет күркәм генә эшләп килә. Авыл җирлекләренә яшь имамнарны җәлеп итү бүген дә олы проблема булып кала бирә. Инсафның бу мәсьәләгә үз карашы бар. Барыр шәһәрдә укып, шәһәрдә туган кеше дип әйтегендә, шунда гыйлем алса дагын, авылга кайтырга артык теләге булмастыр да. Чөнки бит инде бар зур проблема булып тора, авылларның бетүе. Бары авылда имам булуы, шушы авылдан чыккан кеше булса, миңа калса җайлырак теге. Ул проблеманы хәл итү. Чөнки шу авылда туган, шушы авылда барыр өйрәнгән, халкын белә дип әйтик. Шушы егетне шушы юлга тартып, шушы юл буенча укытып җибәреп битсә, ул проблема җиңеләр хәл итер дип уйлыйм үзем. Иң мөһиме шул, Инсаф мәчеткә яшьләрне тартылган. Хәзер мәчет манарасыннан намазга чакырып яңгыраган һәр азан авылның яшәешенә карата күңелдә зур өмет уята. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз дәвам итә. Эфирда кунакханә сәхифәсе. Җомга көне хәер көне сәхифәсенә керешәбез һәм бездә кунакта Зәкят хәйрия фонды хезмәткәре Динар Зыятдинов. Хәерле көн, Динар. Динар, без сезнең белән атна сайын сөйләшәбез инде. Менә бу атнада безгә тагын нинди яңалыклар белән килдегез? Яңалыклардан инде безнең Зәкят хәйрия фонды үткән атнада әйткән идек, гашыр тарату башланды дип, гашыр шу мохтаҗларга менә безнең инде бүгенге көндә 8 тоннадан артык гашыр таратылды мохтаҗларга. Бу инде бик күп, кичкенә сан түгел. Инде нинди районнардан дигәндә, мәсәлән, Алексеевский районы, Арча, Ширмешән, Питрәш районнарыннан гашыр алынды. Аллаһка шөкер, аларның мөхтәсибләре инде гашырларны җыеп, инде без инде алып кайтып, кайсы бирләре үзләре алып килдек, кайсы бирләренә без барып алдык, инде машиналар яллап. Шулай итеп, өлешендә шушы зур эш алып барыла. Бу инде теге ничек әйтик, бик күп олы кешеләр бигрәк тә алар инде алдан планлаштыра торган кешеләр өчен. Алдан планлаштырып яши торган кешеләр, алар инде бик борчыла, үзләренең кышларын ничек чыгарыбыз дип, бу инде аларга бик нык терәк булып тора, менә шушы гашырларны, бәрәңгеләрне аларга бирү. Ну, ул категориялар арасында күбесе шул олы яшьтәге ялгыз карчыклар, байлар булса да, алар арасында шулай күп балалы гаиләләр дә бар. Мохтаҗ гаиләләр дә бар, авыру балалы гаиләләр дә бар. Менә шундый категория кешеләргә без инде өләшәбез. Һәммәсенә дә бәрәкәте насыйп булсын. Гашыр җыю кайсы көнгә кадәр дәвам итә? Кыз буе дәвам. Менә гашыр җыю ул аның теге тәмам көне билгеләнмәгән инде. Менә төрле җирләрдә бит төрлечә утырталар. Мәсәлән, кемдер яз ахырында утырта, кемдер җәй башында гына утыртаймы? Уңышны төрлечә алалар. Менә ул мөхтәсибнең үзеннән тора. Булай инде безнең теге салкыннар башланганга кадәр гашыр шул өләшү дәвам итәчәк дип уйлыйм. Октябрьләргә кадәр, октябрь ахырына кадәр дә хәтта мөмкин. Инде без ярдәмгә мохтаҗ балаларга ярдәм туплыйбыз бит инде. Бүген кем турында сөйләячәксез? Бүгенге көндә безнең инде сайтыбызда Яруллин Данил исемле кичкенә бер малайга сбор ачылды. Анарга инде хәзерге вакытта 5 яшь. Ул инде үзенең кичкенә вакытында берничә ай булган вакытта гнойлы менингит авыруын кичергән.
Шул сәбәпле инде анарга бик күп больницаларда ятырга туры килгән, бик күп антибиотиклар, реанимацияларда яту, каннарны переливание ясау инде менә шушы процедуралар үткәч, инде ул инде үзләренең яшьтәшләреннән артка кала башлаган, чөнки теге бу бит инде бик кичкенә генә процесс түгел, бик зур эш, җитди авыру. Ләкин менә шушы авыруны кичергәч, инде алар белмәгәннәр, әтиәнисе белмәгән колагының ишетүен тикшерергә. Үзләре дә белмәгән, табиблар да әйтергә оныткандыр инде, белмим. Ләкин әтиәнисе инде аларның күбрәк шушы йөрергә, утырырга, күбрәк өйрәтергә тырышкан. Ләкин менә күпмедер вакыт үткәч кенә инде балага ничәдер бер яшьтән артык булгач кына аларның ишетми икәнлеген аңлый башлый. Инде тикшереп карыйлар, шаулап та карыйлар, реакция бирмәгәч, инде алар табибларга мөрәҗәгать итә. Һәм шул сәбәпле инде аннан алар белеп алалар. Питер шәһәрендә алар инде операция ясап, анарга кылык аппаратлары куеп, аны ишеттереп, гади бала кебек иттереп шушы дәрәҗәгә күтәреп була икәнлеген аңлагач, инде алар анда операцияга да барып кайталар. Бу инде шул ук бик зур процесс, бик авыр операция була. Һәм инде менә бүгенге көндә аңа 5 яшь, ул инде ишетә, әлхәмдүлилләһ, Аллаһка шөкер, инде үзенең яшьтәшләре артыннан күп тотырга омтыла. Ләкин әле бераз бар эшлисә, аның инде сөйләме бик артта калган инде. Һәм инде шул сәбәпле реабилитация кирәк логопедларда, ул бик күп акча тора. Шул сәбәпле инде менә шушы малайга без шулай 60 меңлек сбор ачтык. Менә шул көннәрдә. Ярдәмнең рәвешләрен искә төшерик, ничек ярдәм итеп була? Иң гади усул ул да булса безнең zakat.rt.com сайтына кирип, инде шушы баланы табып, сборлар арасында анарга инде ярдәм итү. Анда онлайн да мөмкин, картага күчереп тә мөмкин. Икенче усул исә инде безнең 7715 кыска номерына zakat сүзен язабыз да, шушы кыска номерга җибәрәбез. Бушара калдырып инде сумманы күрсәтәбез. Мәсәлән, zakat бушара 500 дибез дә, инде шушы 7715 кыска номерына җибәрәбез. Һәм безнең телефоныбыз 225-33-22, WhatsApp-ыбыз исә инде 8987-225-33-22, адресыбыз Казан шәһәре, Тукай урамы, 89-нчы йорт. Менә бу инде күп юллар аша инде кешеләргә ярдәм итәргә, яисә инде үзебез мохтаҗ кеше үзе ярдәм алырга мөмкин. Күргәнегезчә бик җиңел, һәм җомга көнен ярдәмдән башласак бик әйбәт булыр иде. Үзегезгә бик зур рәхмәт, Динар, үзегезгә дә әҗер-савапларын насыйп. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, безнең тапшыруыбыз дәвам итә. Табигатьнең матурлыгы искиткеч. Бу көннәрдә бигрәк тә хозурлан, соклан һәм ярат кына. Менә бакчаларыбызга көз төсе дә керде. Анда алмагачлар балланып, миләшләр һәм баланнарыбыз алланып, көзге чәчәкләребез нурланып, күңелгә рәхәтлек биреп утыра. Көз шундый мизгел инде ул. Күзләр кояшлы көнгә карап иссе ди, ә куллар җирдәге салкыннан калтырана төшә. Күпләр инде сентябрь урталарында ук бакча эшләрен тәмамлады диярлек. Ә без Мөнир абый Шәйдуллинның бакчасына юл тотарбыз. Хезмәттәшебез Динә Гәрәева нәкъ әнә шундый видеоязма әзерләгән иде. Салым органнарында эшләсә дә, Мөнир абый бик сәнгатьне ярата торган киң күңелле кеше һәм сез аны безнең студиябездә дә еш кына кунак булганын күрәсез. Күрше нихәл, исән салыкмы? Исән сагын тордым, әйбәт эштемме?
Менә күршеләр бәндә Аллаһка шөкер, арабызда безнең даже граница юк, безнең менә ишек ачык бөтен җирдән керәбез. Алар безгә керә, без аларга керәбез, шулай бит фәния. Безнең барысы да бергә менә ишән сау яшибез, Аллаһка шөкер, таза сау гына. Безгә бик тәмле пешерә. Шуларга бар. Шулай күршеләр белән сөйләшәбез, алар пешерсә безгә кертәләр, biz пешерәк аларга, күршеләр белән бик матур тату яшибез, Аллаһка шөкер, шулай фәния. Килгәч даже ашарга да әзер була, менә чакыра ашарга. Мөнир абый Шайдуллинны белмәгән кеше сирәктер. Аны күбрәк җитди рәвештә формадан төрле катлаулы сорауларга җавап бирүче салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе буларак беләбез. Ә баксаң, күрсәң, ул да гап-гади татар авылында туып үскән ир заты икән. Мөнир абый үзе дә шул фикердә, кеше никадәр гади ярдәмчел булган саен, Аллаһ Тәгалә дә ярдәмен биреп тора. Фәкать кешелек сыйфатларын югалтырга ярамый. Бу һич тә кирәк түгел ди ул. Безнең инде бу районда чигендер үстерү белән бик нык шөгыльләнәләр бит инде. Бу шикәр заводы бар. Әни колхозда эшләтә инде гомер буе. Шикәр чигендер үстерделәр аларга бик күп. Мин иң беренче әнигә 3нче классны бетергәннән соң чигендер эшләргә булыштым. Ул инде икән алар утыйлар, сирәкләр иде алар үзләре эшли. Кискене бит аны җыеп, әле урнаштырасы да бар. Җыеп районга тапшырырга кирәк анда. И аның нәрсә иде, хезмәт хакы менә тапшыру күләменнән тора иде. Әле шуңаста безгә бисук та бирәләр иде, шикәр кымы. Ул инде ул түләс булмаса ярты бәядән бирелә. Шулай файдалы иде инде гаиләне алып бару өчен гаилә бюджетына шулай бит. Менә 3нче классны битергән малай буларак кискене әнигә чигендер эшләргә булыштым. Һәм инде әни әйткән, ишән сау эшләп битергәч, сәгать алып бирәм дип, иң беренче кул сәгате алып бирә шул истәк алган менә 5нче классны битергәннән соң. Менә бүген ул сәйрәк тотыла инде, бүгенгендә шәһәрдә 3нче классны битергән малайларны берәр нәрсә эшләтү дип әйтегән. Ә ул җирендә башкача булмый иде анда, эшләп инде, шулай бит инде. Авыл баласын җир тарта диләр, дөрестер. Канына сеңгән бит ул аның. Кая гына булсаң да үз хезмәтеңне җиренә җиткереп эшләү зарур. Ә җир һәр вакытта җиңсызганып эшләгәнне ярата. Эшләгәч, ул җимешен дә мул бирә дип кабатларга ярата Мөнир абый. Чынлап та баланың баласы балдан татлы дигән ул бик дөрес фикер, чынлап та. Чөнки уйлап караганда Туфан абай Минуллинга сорау биргәннәр без студентлар белән чыгышканда шулай. Нигә шулай баланың баласы якынрак дип тә. Ул җавап бирде, бик матур җавап бирде. Мин ди тоже ул турыда бик күп уйлыйм ди. Үзеңнең балаң үскәндә күрергә вакыт юк аны үсүен. Чөнки тормыш куасың, гаилә шулай бит инде. Гаиләне үстерергә кирәк, табыш табырга кирәк, эшләргә кирәк, чабырга кирәк, вакыт җитми. Ә инде баланың баласы үскәндә, ул ата бер төрле син уже акылга ирешкән, үзеңнең күпмедер дәрәҗәдә байлыгың бар инде. Уже аныкларга игътибар бирә башлыйсың, һәм шунда күрәсең. Иң кызыгы аныкларда үзеңнең чагылышыңны күрәсең. Синең кебек елмая, синең кебек килеп җибәрә кайчаганда, синең кебек фикерләү бар. Менә шул күңелгә бик якын, шунлап та синең шикелле уйлый икән. Аны акча сатып алып булмый. Менә иң хикмәт шунда ул теге йөрәккә базан дип әйтәләр бит инде. Менә без бит инде бүген көн тырышабыз, бит нәрсәне акча алып була дип әйтә. Менә тегене алып була, моны алып була, анда кыйммәтле машина йөрттер, анда алып була. Ан була, шунлап та алар. Ләкин менә бу балаларны, аларның ихлас яратуларын монда килеп уйнап бергәндә уйныйбыз инде. Менә ике анык безнең малайлар миңа якынрак. Игә кисәрдән дә уйнарга дип, әйдә уйнагәл дип мин уйнамый. Ат булып уйныйбыз инде, киштибез дә, шабабыз да, йыгылабыз, монда кисәрдә шулай. Аннан соң ахырдан килеп алар киләр дә, икесенә килеп миңа килеп, "Әбәти, без сине яратабыз" дип әйткәч, алар инде сәгать 5:00 генчтәрдә инде менә күңелгә чынлап та иң зур бәхет шушыдыр инде менә. Шул яшькә җитеп шулай булуы менә иң шуңа дип. Шундый фәлсәфәгә бирелеп, күңелне тутырып сөйләшүләре рәхәттә соң Мөнир абый белән. Гаиләсе, балалары, үзенең сөекле хәләл җефете турында да бар күңелен биреп, ихласын кушып сөйли. Бакча алырга дип иң башта идея минеке булды инде. Олы малай белән чыгып киттек шушында Казан химстройга. Обострение дип киләләр инде миннән. Синең башлана яз көне дип. Али буенча йөрибез, кая бакча саталар, ул вакытта бик күп түгел әле бакчалар. Берсенә бардык анда. Берәү анда уже теге әлеңге семья булып чыкты. Кич белән килдегән иек карарга. Менә шулай итеп бер танышыбыз шушыны безгә тәкъдим итте дә инде. Монда иске йорт әле ул вакытта инде. Менә туган көне якынлашадыр иде. Ир белән хатын игезәк җан диләр халыкта. Наилә ханым өйдә дә, бакчада да, гомумән гаиләдә матурлык, уңайлык булдыра. Йорт җылысын саклый. Шуңа күрә дә бу якты нурлы өйгә тизрәк кайтасы гына килеп тора шул. Өйдә үзен бәхетле тойган кеше генә чын-чынлап бәхетле дигән бөек рус язучы Лев Толстой.
Татарстан Республикасы Диния нәзаретендә рус телендә әзерләнүче онлайн мәдрәсә проектына дәресләр яздыру эшенә керешкәннәр. Ислам нигезләрен үзләштерү өчен барлыгы 7 фән буенча дәресләр яздыру планлаштырыла. Булар гакыйдә, тәфсир, сира, фикъ, әхлак, тәҗвид, ислам тарихы. Дәресләрне Татарстан мөселман мәгариф оешмаларының әйдәп баручы мөгаллимнәре үткәрә. Татарстан Республикасы Диния нәзарәте матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, рус телендә онлайн мәдрәсә Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул ителүнең 1100 еллыгы уңайыннан тормышка ашырыла. Мөселман дин кардәшләребез тормышында булган вакыйгаларны безнең Ләйсән Гайнуллина барлаячак. Сүз аңа Ләйсән, рәхим итегез. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез. Бүгенге Татарстанның көньяк-көнбатышында беренче мәдрәсә ул чакта Сембер губерниясына кергән Буа шәһәрендә 1805 елда ачыла. Ул әлеге төбәкнең генә түгел, республикабызда иң борынгы дини укыйкларының берсе була. Әлеге мәдрәсәгә шул чорның танылган дин галиме ишан һәм җәмәгать эшлеклесе Нургали Хәсәнов 30 елдан артык җитәкчелек итә. Аның 170 еллыгына багышланып, Буа шәһәрендә татар халкы тарихында рухи остазларның роле дигән фәнни-гамәли конференция узды. Идел буе төбәкләреннән бик күп кунаклар катнашында үткән чара һәм Буа тарихчылары турында Рәмис Сафин репортажында. Бүгінгі Буа шәһәрінің нәқ үзәгендәге әлеге бір катлы кирпич бина моннан 217 ел элек, 1805 елда салына. Бұл Буадағы ең бұрынғы биналардың бірісі, ең бұрынғысы бұл. Мұнда мәдрәсә болған. Мына ул күрәсем ничек сакланып тора әлде. Мына инде хәзер ничектер реставрация ясарга кирәк. Чөнки монда бүтән татарның безнең төбәктә, безнең якта ясаган бөек галимнәр шуннан үткәннәр дияр. Монда мәрҗәнидә булган, бу нидә килеп киткәләгән инде ул. Шуннан да биредә халкыбызның байтак кына танылган шәхесләре белем ала. Алар арасында Хади Атласи, Зариф Бәшири, Гомәр Тылымбай һәм башка бик күп дин, фән һәм мәгариф эшлеклеләре була. Әлге мәдрәсә белән бүгенге Апас районы Морзалар авылында туган Нургали Хәсәнов 30 елдан артык җитәкчелек итә. 1919 елда вафат булган Нургали хәзрәт Буаның иске татар зиратына җирләнә. Аның күрәсез почти 90 биеклеге кабере итулысынча аның тормыш юлы язылган. Бүтән яклар гаиләсе, остазлары, нәселләр эшләгән ул, башында чалма. 500 еллык бай һәм аянычлы тарихы булган әлге зиратта татарның ул чактагы бик күп танылган дин белгечләре һәм ишаннары күмелгән. Шуларның тагын берсе Нургали хәзрәткә кадәр мәдрәсә белән җитәкчелек иткән Габдинасир ага Мөхәммәд Әминов. Аның бер кызына Мәрҗәни, Шабити Мәрҗәни татарның галиме иләнгән була. Зөһрә исемле кызына, икенче кызына Нургали Хәсәнов иләнгән була. Шулай итеп алар Мәрҗәни белән бажай булалар инде. Мәрҗәни, Шабити Мәрҗәни буага күп тапкырлар килә. Шөкер, соңгы вакытта зак еллар буе исемнәре онытылган, яисә алар турында сөйләргә ярамаган байтак дин әһелләребезнең исемнәре халыкка кайта, каберләре яңартыла башлады. Нургали Хәсәнов бик зур шәхес, бәлки дә Мәрҗәни сыман шундый зур танылган шәхес. Аның турында китаплар укысак, үз заманында хәтта Истанбулга барып, орденнарга ия була. Аннан соң Буада күп еллар буе укыта. Гомумән, Буада төбәк тарихын гына түгел, татарның бийек шәхесләрен өйрәнү эше югары дәрәҗәдә оештырылган. Буа районы, Буада эшләүчеләр гомумән безнең хәзерге көндә иң актив районнарның берсе тарихны өйрәнүдә. Төбәкне өйрәнүдә. Зак еллардан бирле төбәк тарихын өйрәнүчеләрнең берсе. Ул Тылымбай авылында туып үскән Фәрит абый Садриев. Ул үзенең әнисе Раил туганнары һәм авылдашлары белән бергәләп Тылымбайның борынгы зиратын чистартып кабер ташларын яңарталар. Шуларның берсе Әхмәр бине Юнус әл Тылымбай кабере. Бу беренче аның ташы кабер өстендәге ул сакланган. Бабайлар моны саклаганнар, хәтта менә иләренә алып кирип күрше әбиләр качырып куйган булганнар ташны. Тарих фәннәр кандидаты Рәшит Амишев якташы Нургали Хәсәнов тормышын студент елларыннан бирле өйрәнә. Ульянның архивында, Казан архивында, анарсын Уфаның архивларында шул материаллар табылды. Нургали Хәсәнов хакында һәм шулай ук революцион газеталарда да шактый Нургали Хәсәновның үзе язганда, аның турында язган мәкаләләре бар. Татарстан мөфтияте үтенече буенча Искәндәр Сиражи Нургали Хәсәнов турында Дәрвиш дигән пьесада язган. Спектакльнең эскизын конференциядә катнашучыларга да тәкъдим иттеләр. Себердә мөселман традицияләрендә тәрбияләнгән балалар үзләренең шәхси бәйрәмнәренә, бүләкләрен сайлау белән өлкәләрне дә таң калдырган. Томск өлкәсендә урнашкан борынгы татар авылы Абутайда яшәүче Зөлбөхаровлар гаиләсендә олы кызлары Руфинаның 14 яшьлеген ничек билгеләп беткәннәр? Үз хәбәрчебез Елена Софиевна репортажында. Күп балалы Зөлбөхаровлар гаиләсендә бәйрәм. Олы кызлары Руфинаның 14 яшьлеген билгеләп үтәләр. Ул туган көненә бүләк итеп Коръән ашыл үткәрүен сораган.
Бүген мин әби бабаларымны, туганнарымны һәм дусларымны Коръән ашына чакырдым. Бу намазлык. Мондый бүләк турында мин күптән хыяллана идем. Подарили вот такую вот книжку с молитвами. Ну, тянется к своей культуре, наверное, думаю, мусульманство все-таки. Тугач та без аңа Руфина дип мөселман исемен куштык. Бәлки шуңа да ул ислам диненә тартыладыр. Бик дингә нитә бирелә ул бала. Нисендә, менә әле 5 яшында да сораган, 5 яшында да үткәргән идек мәҗлис шулай ук да. Инде 18 яшымда тагы үткәрә бар дип сөйләп куйды әле. Алла Тәгаләм үзең киң рәхмәтен салып, укыткан Коръәннәребез кабул итсен Алла Тәгаләм үзе. Балаларга сәламәтлек биреп, үзеңнәргә сәламәтлек биреп, сөенеп, куанып яшәгән насыйп кылсын. Стәлеңнәр тулып торсын, яныңнар тыныч булсын, йөзеңнәр якты булсын. Алла Тәгаләм үзең киң рәхмәтен салып, үзең кабул ит. Руфинаға үрнәк аларлык өлкөннәр байтак. Сәйхетдин бабасы намазга баскан. Соңгы елларда уразасын да калдырмый ул. Әлфирә әбисе татар милли ризыкларын әзерләүнең барлык нечкәлекләрен белә. Әниләре рус милләтеннән булса да, балаларын татар мәдәниятенә җәлеп итүгә күп көч, вакыт бирә. Да, ее хотели на губернаторскую премию подать. Аның уңышлы укуы рәсем буенча төрле конкурсларда актив катнашуы өчен бик күп бүләкләр бирәләр. Ул интернеттан бәйгеләр табып, үзе мөстәкыйль рәвештә катнаша. Мин кызымның призлы урыннар алганын бүләк алгач кына беләм. Укытучылар Руфинаның документларын губернатор премиясенә биргәннәр. Туган көнне бәйрәм итеп, Коръән аш сайлаган. Бу сезне ничектер гаҗәпләндермиме? Юк. Үзенә, значит, исәнлек, саулык тели. Үзенә исәнлек. Әбисе, инәсе бик ниткән риза булганнар, значит. Бала бик гомерле булсын, исән булсын, бәхетле булсын. Сентябрь айында улымның туган көне. Аның бәйрәмен дә Коръән ашы итеп үткәрүен сорады. Она проверяет мои уроки. Она для меня является примером. Безнең авылда әлхәмдүлилләһ шөкер мөселман диненә бик ышанып, бик тәртиптә Аллага мең шөкер дибез инде без. Коръәннәрне укытып торалар, исәнлеккә саулыкка, мәйетләрнең дә бөтен ашларын узгаралар. Әлхәмдүлилләһ шөкер. Динне онытмыйлар. Юк, әлхәмдүлилләһ. Төрки халыкларда сабыйны тәрбияләүдә язылмаган кагыйдә бар. Бу беренче баланы дөрес тәрбияләү. Нәкъ ул үзе башкаларга туплаган тәрбиясен бирер диләр халыкта. Күрәбез, биредә бу традиция нәкъ тамыр җәйгән. 4 октябрьдә Диния нәзарәтенең мөселман яшьләре арасында зур популярлык казанган проектларның берсе яшь килен курслары 7нче тапкыр үз эшен башлап җибәрә. Бу юлы 50 мөслимә курсларда катнашырга теләк белдергән. Киленнәр мәктәбе 17 яшьтән алып һәм өлкәнрәк булган кияүдә булмаган, кияүдәге һәм кызларын кияүгә бирергә җыенган әниләр өчен оештыра. Дәресләр Коръән, Пәйгамбәребез сөннәте һәм дин галимнәренең гыйлемнәренә нигезләнгән дип хәбәр итә Татарстан Республикасы мөселманнарының Диния нәзарәте. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, эфирда Манзара информацион музыкаль тапшыруының 2нче сәгатенә керештек. Җиһанда 2022 елның 23 сентябрь көне. Һәм әлбәттә инде шунысын әйтергә кирәк, җылы көннәрнең шифасы, сихәте барыбызга да җитәрлек булсын. Җомга вәгазеннән Аллаһтан гафу сорау, тәүбә истигъфар кылу хакында белербез. Казан Нуры мәчете имамы Наил хәзрәт Юсупов нәсихәтләре. Рәйхан Мәннәпова Ташкент шәһәрендә татар тормышын җанландырып яшәүдә зур көч, иҗади егәр сарыф иткән сәнгатькәр. Аның тормыш юлына да күз салырбыз. Белгечләр фикеренчә, бу көннәрдә һава торышы аномаль булуы көтелә, ул 2 градуска югарырак булачак икән. Тагын ниләр көтәргә кирәк? Синоптиклардан алынган мәгълүмат. Исәнмесез, эфирда һава торышы чаралышы. Җомга көнне синоптиклар фаразы буенча җылы булачак. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы Азнакайда аязучан болытлы һава 25 градуска кадәр. Төньяк көнчыгыш Түбән Кама, Яр Чаллы, Алабугада җылы һава 24 градуска кадәр.
Төньякта Актаныш, Әгәрҗе, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми, уртача 25 градус. Төньяк-көнбатыш Орча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, урыны белән яңгыр, уртача 20 градус. Көньяк-көнбатыш Болгар буа чүпрәледә урыны белән яңгыр 21 градус җылы. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук аязучан болытлы һава 23 градуска кадәр. Шимбә җылы булачак, урыны белән яңгырлар да булырга мөмкин. Башкалабыз Казанда аязучан болытлы һава, уртача 20 градус. Җил көньяк-көнчыгыштан, атмосфера басымы төрекемеш баганасының 751 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 64%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар. Сау-сәламәт булыгыз. Идел кишеуендә төн кунып чыгу өчен салынган алачыктан 200 елдан артык тарихы һәм талантлы халкы. Татарстан өчен мөһим производствосы булган төбәккә әйләнгән җир ул гүзәл Яшелүзән районы. Бүген исә без сезнең белән әлеге районнан 38 чакрым ераклыкта урнашкан бик борынгы Бишне авылына сәяхәт итәрбез. Бишне авылы бай һәм тирән тарихка ия. Бийек урында урнашканга күрә һәм ачык җирдә булганга күрә Бийек Ышна дип аталган дигән версия бар. Һәм шунысы бар, бийек җирдә утыргач инде Мәскәү тарафыннан килгән кешеләрне, гаскәрләрне күзәтеп карап тору өчен дә ул җир уңайлы булган дигән бер гуман ишеткәнем бар. Чын тарихны Алия Сәлимҗанова сюжетыннан белербез. Тау башында горур утырып, тирә-якны салмак күзәтеп торган Бишне авылының чал тарихы бар. Казан ханлыгы чорында ук нигез салына аңа. Дөрес, урыны да, исеме дә башкача була. Иске авыл исеме белән билгеле борынгы саланың зираты гына сакланып калган. Әүвәле бу тирәләрдә тоташ урман булган. Халык урманны кисеп аланнар ачкан, чәчүлек җирләре әзерләгән. Бишне исеменең атамасына килгәндә, аның бик кызыклы аңлатмасы бар. Бийек Ышна дип әйтелә татарча әйткәндә. Ышна җире дип ишеткәнегез бардыр. Урман кисеп ясалган чәчүлек җир ул Ышна җире дип атала. Бийеклеген үзегез күрәсез тау башында урнашкан. Менә исем шуннан чыккан. Иван Грозный вакытында Казанны алганнан соң бер сутка сорып биргәннәр. Ирләргә Казанны ташлап китәргә. Кендектән дә югары ир баланы юкка чыгарганнар инде башы. Хәзер халыкны куганнар бит инде. Каядыр барырга кирәк. Бу тирәләр кругом урман булган. Урманда иң беренче нәрсә кирәк? Су яшәр өчен. Кая чишмә тапканнар урман уртасыннан, шунда авыл урнашкан. Бишнәгә исә яңа авыл буларак 16 гасырның 80нче елларында нигез салына. Эш семьяны йортыштан сөргәннәр дип әйтәләр. Алар чишмә табып шушында урман арасында шушы менә җирение бар, ул вакытта урман киселгән булган инде. Күченеп утырып, Иске авыл дигән җиргә күченеп утырганнар. Аннан соң менә шушы чишмә, менә без торган чишмә ул бәреп чыккан. Бу тирәне урманнарны кискәннән соң да булар аннан соң шул чишмә буена күченеп утыртканнар. Һәр авыл үзенең һөнәрчеләре белән дан тота. Якын тирәдәге Мажар авылында читекчеләр, Киектә чаватачылар, Бишнәдә урман кисүчеләр яшәгән. Хайрулла исемле кеше булган. Менә аның Хайрулланың урыны менә монда безнең каршыда. Бай Хайрулла. Аны ана шул теге революция вакытыннан Себергә сөргәннәр ул кешене. Бай Хайрулла урман илгелектән бит инде хөкүмәт милке булып саналган. Хөкүмәттән алып, диләнкеләр алып, менә шул Бай Хайрулла урман кистерә торган була. Бөтен Бишня халкы чәчү аннан соң инде пешән чапкан, ниләр иген эшләрен эшләгәннән соң бөтен халык урманда эшләгән. Вакыт үзе белән борынгы атамалар югалмаган. Сырмаз, 40 елга Такырбай үзәнлеге, Сулы елга, Ташлы елга. Бу атамаларны халык әлдә яратып куллана. 1972 елда Бишнәдә совхоз оештыралар. Һәм биредә зур төзелеш эшләре башланып китә. 72 елны монда совхоз оештырылган, Бишнә совхозы. Шуннан соң менә без басып торган җирлектә, басу булган җирдә яңадан зур төзелешләр булган инде. Бер юлы 16 организация шушында йортлар, кибетләр, мәктәпләрне салганнар.
Менә без басып торган урын авылның 240 хужалык дип әйтәм бит әле. Калган 170 хужалыгы шушы совхоз төзегән йортлар тәшкил итә. Бишне авылы тарихында матур эз калдырган авылдашларны хәзер дә искә алалар. Авылга газ кертүдә зур көч куйган авыл советы башлыгы Илхам Шакировны, балалар комбинаты җитәкчесе Фирания Җәләлиеваны, 1990 елда совхоз директоры итеп Николай Петровны билгелиләр. Авылга зур мәчет тә ул җитәкчелек иткән чорда салына. Хәзерге көндә Бишне авыл җирлегенә Бирновые Ковали, Гремячий Ключ, Кызыл Кармыш, Рус Мари Ковали авыллары керә. Бишнәнең үзендә исә тулы канлы тормыш алып барыр өчен бөтен мөмкинлекләр дә тудырылган. Эшлим дисәң, эше табыла, ял итеп кайтам дисәң, кала якын. Бүгенге көндә бу авылда 240 хужалык бар. Шул 240 хужалыкта 620 кеше теркәлгән дип әйтим инде. Мәктәбебездә 68 бала тәрбияләнә, укый. Балалар бакчасында 28 бала йөриләр балалар бакчасына. Тарихны беләләр, саклыйлар, яшь буынга тапшыралар. Алтынов Николай Николаевич һәм Колчанов Михаил Егорович Советлар Союзы герое. Икесе дә Осоки Ковали авылы егетләре була. Аларның исемен мәңгеләштереп истәлек такталары мемориаль комплекска урнаштырылган. Эшчән, уңган халык яшәтә авылны. Бу төбәкнең гаҗәеп матур табигате үзенә тартып тора. Яңадан бер кеше безнең совхозныкы булган төзелеш объектларын алып оформить итеп, яңадан жан эрергә уйлый. Безнең монда балык фермасында төзергә уйлыйлар, үрдәк фермасында булыр дип торабыз. Аннан соң менә инде сөйләшүләр алып барабыз. Тегү цеха ачырга безнең авылның киләчәге әле алда. Димәк, авылның киләчәге өметле. Алтын көздә килеп, тирә-якның матурлыгына да бер хозурланыгыз әле диеп озатып калдылар үзебезне. Рәсүлебез саллаллаху алейхи ва саллям әйтә: һәр адәм баласы гынахлы, хаталы, әмма хата кылган кешенең иң хәерлесе тәүбә иткәне. Гынах кылу нәфес әлеге сыйфатлар изгелекләре белән бер рәттән шулай ук Аллаһы Тәгалә тарафыннан бирелгән. Ләкин олы шәфкать иясе булучы Раббыбыз безгә гынахлардан чистарыну өчен тәүбә ишекләрен ача. Алай гына да түгел, кайбер хәдисләрдә әйтелгәнчә, Аллаһ Тәгаләнең кодрәте тәүбә кылган бәндәсенең гөнаһларын савапка алыштырырга да җитә икән. Чыннан да без үзебез дә белмичә гөнаһлар эченә тәмам кирип батарга мөмкин. Әмма иң хәерлесе, Ләйсән әйткәнчә, тәүбә ишекләренең һәр вакыт ачык булуын истә тоту. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har birigizga Alloh Taolaning salami, rahmati va barakati bo'lsin. Jum'a kunlari muborak bo'lsin. Alloh Taolo har biribizning tilagan tilaklarimizni, qilgan duolarimizni qabullardan aylasin. Alloh Taolo bizning duolarni qabul etuvchi. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o'zining bir hadis şerifinde bizga ayta: "Kullu ibnu adama xatta va khayrul xatta'ina tawwabun." Har bir adam balası yalg'ishuvchan ham eng xayrli yalg'ishuvchisi shuldir deydi. Kim o'zining gunohlari uchun Alloh Taoladan g'afur so'raydi. Ул менә үзенең гынаһлары өчен Аллаһ Тааладан гафу сораучы, ул җәмәгать ирешәчәк шушы дөньяда зур уңышка, без аны азактан тагын да бәйнә әле әйтербез. Шуңа күрә без сезнең белән Аллаһ Раббул Гыйзадан гафу сорарга тиешбез. Без һәр беребез әйтәбез: "Ашһаду анна Мухаммадан габдуху ва расулух." Шаһадат китерәмен, Мөхәммәд Аллаһның кулы һәм аның илчесе дип. Мөхәммәд пәйгамбәр безгә үрнәк. Мөхәммәд пәйгамбәр булып, ул көненә 70-100 мәртәбә тәүбә истигъфар итә торган булган. Карагыз әле. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһ Тааладан шулай итеп гафу сорый торган булган. Кеше Аллаһ Тааладан гафу сорап, ул чистарына һәм аның тормышы рәхәтләнеп китә. Авырлыклары, сынаулары юкка чыга. Моңа бар бер мисал, шундый була улуг кеше, улуг шәхес Хасан аль-Басри. Аллаһның рәхмәтендә булсын. Көннәрдән бер көне аңа килә бер төркем кеше һәм әйтәләр:
Безнең менә тора торган җиребездә балалар тумый, яңгыр юк. Малларыбыз үлеп бара, елгаларыбыз кипте, дип әйтәләр. Хасан әл-Басри, Аллаһ аңардан разый булсын, күп тә уйлап тормыйча әйтә. Аллаһы Тәгаләдән гафу сорагыз ди. Һәм китәргә җыена. Теге төркем кеше әйтәләр: "Эй, галим, шул гына мени, без монда бик озак килдек, сине көттек тә әле озак, Аллаһтан гафу гына сорарга кирәк микәнни?" дип сорыйлар. Һәм Хасан әл-Басри улуг галим әйтә, Коръәни Кәримдә ди, Аллаһ Раббыбыз безгә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, фақулту истагфиру раббакум, иннаху кана гаффара, юрсилис самаа алейкум мидрара, ва юмдидкум би амвали ва банина, ва ядж'ал лакум джаннати, ва ядж'ал лакум анхара." Нух алейхиссаламның сүзләрен китерә. Нух сүрәсендә бу китерелә. Нух алейхиссалам үзенең халкына әйткән: "Сорагыз Раббыгыздан гафу, дөреслектә Аллаһ Тәгалә гафу итүче. Ул җибәрер сезгә яңгырларны. Туыр сезнең балаларыгыз, малларыгыз артыр, бакчаларыгыз ям-яшел булыр, елгаларыгыз агыр" дип шушы аятны китерә. Карагыз әле җәмәгать. Менә безнең гаиләләребездә тавышлар була. Улыбыз тыңламый, кызыбыз киреләнә нишләптер. Ниндидер авырлыклар финанс яктан килеп чыгалар. Бу безнең гынах хаталарыбыз өчен түгел микән? Бу мөмкин безнең гынах хаталарыбыз сәбәпле. Шуңа күрә без дә сезнең белән Аллаһы Тәгаләдән гафу сорыйк. Гынахларыбыз, хаталарыбыз өчен һәрбер көннәребезне анализлап барыйк. Мин бүген гынах эшләмәдем микән дип, эшләгән булсак шундук гафу сорыйк. Пенсияны көтеп утырмыйк, картайганны көтмик. Һәм иншаалла Аллаһ безне гафу итеп, тормышларыбызга бәрәкәт һәм рәхәтлек иншаалла насип әйләячәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Салым темасына багышланган барлык сорауларга да ачыклык кертүче даими кунагыбыз Мөнир Шайдуллин янында хәбәрчеләребез булып кайтты. Бу юлы Мөнир әфәнде салымны кайсы көнгә кадәр түләп бетергә кирәклеге, аны кемнәр түләргә тиеш ише сорауларга түгел, ә үзенең яраткан шөгыле турында сөйләде. Шуннан да Мөнир абый бик җитди оешмада, салым оешмасында эшләсә дә, ул әдәбиятны, сәнгатьне, телебезне бик ярата. Шуңа күрә дә без дә, журналистлар, иҗат кешеләре аңа һәр вакыт тартылабыз. Hatta benim iş dövrümde, iş dövrümde şunday tura kildi, her vakit hatı kız arasında işledim. Ol başta aviasiya производство birleşmesinde anda büyük başlık edeyim, hatın kızlar bilen işledim. Anlasın, hazır geçimde benim hatın kızlar arasında. O bitinde ideya tanışıp tapmasam, tanış iktişin yazından anlağı bulmasa işlerge de dik ağır. Ulattan beni etirdim ailelere de zor rahmet. Sabır buldu, düzemli de buldu indi, artığın bilgetmedi. Bilgirse de etmegenler şunlapta жылы karşıldı, vatkan işkeyinde aşlar pişken, ide жылы kabul ederken o işlerde tanışlap işlerge mümkünlük şulay birebitinde. Eğer de anlaşılmaçanın bulsa indi o işlerge de ağır işte uylisin oturda, başın oturdağına uyliyi başlayamın da şın kümünü bilesin işke, yani şunun bilen bir dereceye değişir buladır. Çünkü ide seni anlamış ailen var, aile tırmış ihtiyacın var. Şehirlerden birisinde bizim tırmış iptaşının aile bilen pomidorlar oturtup istiyor. Görüyoruz ki pomidor oturtuğunun yüzüne göre bizim bir üzünçelliği var. Biz pomidorga su sepkende onu jirige sepmeybiz. Hemen her tip sayımlaştırılgan şu şöyle plastik şişelerge salıp bu nesneden birinciden jir yumşaktıra katıp gitmiyor. Hem dım tamarına varıp jite hem her vakitte da tamır tutluklu dımlı bula. O bir biz iske salıp su sepsek, mene bu tip neyse benim de işçili bir tüz arada kire hem jir katıp gite. Bu şarakta mene biz sunu alabız da siz bu şekilde bilemin su salganda biz onun sunu dibine tüy mene bunda mutlaka şişeye salabız ne. Mene şu sunu salabız dibine. Birinciden en beten ufak diye çıkçarını yagasın, çiz tarttasın, beten varlık bakşanının üzerine yagasın bundan çiztara ekologiyaktan, ikinci yaktan kritere aş bir şey, zor sihetli aşlar pişirgende, idli aşlar pişirgende, zor kazanıp koyamız da rahatları, bana bunda pişiresin. Ekologiyaktan bunda bir yangır suda kurgunuz tügül işte yangır etmeyi. Ondan sonra şu sehitere gide geldi, bana bunda
bu müşte pişken aş köpke temlerek nişiktir. Ул игенсерле пешәме, яисә үзенең хезмәтен куеп шулай иткәнгә менә шундый вакыт эшләр эшләп йөргәндә, ашарга пешерүдә менә шулай үзенә күрә ямисти күңелле матур. Шул эшләр белән тормышы да бара, матур гына гомерләр дә үтә. Аллага шөкер, әлхәмдүлиллә, менә шушыңа бик куанып яшибез инде. Менергә дә бик зур рәхмәт инде. Булганы өчен, исән-сау бергә тигезлектә катаярга насыйп булсын инде, Алла бирсә, еллар тыныч булып, балаларның шатлыкларын күреп. Әгәр дә инде олыгайган яшьтә матур гаиләң бар икән, балаларың тәртибенә үсеп килә икән, һәм инде яраткан шундый бакчаң, чәчәкләр үстерерлек кешең бар икән, ул тоже бер бәхеттер, һәм инде ул яшьли уйлаган хыялларың бер тормышка шу инде. Матур чәчәкләр арасында бирәк тә менә авылдан әби килә, тормыш иптәшенә нисенде, шатланып кайтып китә инде, ул төннәр буе ялынып кайткач ди, күреп менә сезнең тормышы шундый матур дип әйтеп, чәчәкләр шундый үстерәсе дип әйтеп, шунлап та күңелле нәрсә һәр кешегә күңелле инде ул. Якын туганнарга да, башкаларга карарга күңелле. Шулай бит. Барысы да яратудан башлана. Әгәр теге яки бу эш кешенең күңеленә ята икән, ошый икән, ул аңа тотынып, җиренә җиткереп эшләп чыга. Мөнир абый белән Наилә апа да әнә шулай матурлыкны күрә белеп, яратып, башкаларны да гүзәллеккә өндәп яшиләр. Көзге чорда еш кына кешеләр салкын тиеп авырый башлый. Профилактика чарасы буларак бүгеннән үк сарамсак куллансагыз була. Аны азыкка ваклап салыгыз. Мисал өчен алманы угычтан чыгарыгыз. Аңа бал һәм сарымсак кушып ашый аласыз. Сарымсакны ши килеш кабул итә алмаган очракта аны пешереп ашарга яки берәр тырнагын алып, савытка салып, өстенә кайнар су куеп 30 минут явып торырга һәм эчәргә киңәш ителә. Сарымсакта германия дигән индидер бер бик файдалы элемент бар һәм ул эчәклекнең хәрәкәтчәнлеген, аның сәламәтлеген тәэмин итүдә бик алыштыргысыз матдә. Көзге сарымсакларны утыртырга әле иртәрәк диләр. Шуңа күрә сарымсак хакында видео язмагына карап узыйк. Элек аны теш сызласа да, салкын тисә дә дару итеп кулланганнар. Ә хәзер исә исе килә дип авызга алырга да куркабыз. Һәм юкка. Сарымсакның файдалы якларын без барыбыз да яхшы беләбез. Әмма алар салкын тиюдән булыша диюгә генә кайтып калмасын иде. Әйдәгез сарымсакның файдалы якларын тагын бер кат барлыйк. Сарымсак организмны көйле эшләвен тәэмин итүче витаминнарга, минералларга һәм органик кислоталарга бай. Иң мөһиме анда алицин дигән матдә күп. Нәкъ менә ул бик күп авыруларга каршы торучанлыкны арттыра да инде. Алицин йөрәк кан тамырлары системасы өчен бик файдалы. Сарымсак ашау кан тамырларын ныгыта, кан әйләнешен яхшырта, холестерин күләмен киметә. Демәк, тромблар барлыкка килү, инсульт һәм инфаркт куркынычы да кими дигән сүз. Сарымсак бары тик зарарлы бактерияларны гына үтерә. Әлеге яшелчәне көн саен ашап, организмны герпес, кандидоз, хеликобактер пилори кебек бактериялардан саклап калырга мөмкин. Сарымсак ашказаны эчәк тракты өчен файдалы. Ул аппетитны, азык-төлек эшкәртүне яхшырта, тимер һәм башка элементларның яхшы үзләштерелүен тәэмин итә. Тән тиресен бетчәләрдән арындырасыгыз, яшәртәсегез, сыгылмалы итәсегез килсә, сарымсак ашагыз. Ул антиоксидантлар, флавоноидлар, Б төркеме витаминнары һәм кислоталарга бай. Сәламәт яшәү рәвешен алып баручылар, ябыгырга теләүчеләр өчен көн саен 1-2 тырнак сарымсак ашау файдалы. Ул ябыгырга гына түгел, нәтиҗәләрне саклап калырга да ярдәм итә. Мәддәләр алмашын тизләтә. Көнне 1-2 грамм, ягъни 2-3 тырнак сарымсак ашау сәламәтлеккә зыян китерми. Әмма панкреатит, гастрит, ашказаны җәрәхәте авырулары булганда диетологлар сарымсакны ашарга киңәш итми. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз кунакхана сәхифәсе белән дәвам итә. Студиябызда кызыклы шәхесебез, Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты, Татар дәүләт филармониясе һәм Татарстан Республикасы фольклор музыкасының сәнгать җитәкчесе Айдар Фәйзрахманов. Хәерле көн, исәнмесез Айдар абый. Айдар абый, менә күргәнебезчә, сезнең кулларыгызда саллы гына, бик матур гына китап ята. Әлеге китап сезнең иҗатыгыз, сезнең тормышыгызга багышланган дип беләбез, име? Менә аны оештыру идеясе. Беләсезме, менә минем яшьтә мөгаен кеше үзенең узган юлына, үзенең гомеренә, үзенең иҗат юлына берникадәр нәтиҗә ясый башлый.
Бұл фикірге мені Рауль Файзуллин этәргіш ясады. Чөнки минем бик кайгылы вакытым, карчыгымны югалтқан вакытлар, Айдар үзеңне менә шу шәй белән, шөгыль белән. Җәлебиттә эшлә шушыны. Һәм мин аны бик тиз эшләдем, чөнки материаллар без бит инде иҗат кешесенең төрле концертларда кулланган материаллар бик күп, балалыгында барлыйсың, яшүсмер вакытыңда туган туфрагың, туган җиреңне нигезенә шунда әйттереп акрынлап Газинур Маратның юлын белгән арамас дигән мәкаләсе астында минем турында шушындай иҗади бер юллама чыккан идем. Мин Газинурга шалтыраттым, Газинур, мөмкинме синең шушы әйткән сүзләреңне алып, юлын белгән арамас, мен шушындай китап Айдар Рабичин язгына әйткән, һәм мин тотындым эшкә, һәм ул бик җиңел барып чыкты. Мин беренчедән менә бүген бик улуг рәхмәтемне җиткерәсем килә Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миннихановка. Чөнки һәрбер әйбер матди чыганак таләп итә, һәм ул бу безнең фикеребезне бик хуплап алды, һәм менә бүгенге көндә китап дөнья күрде. Ул 1000 тиражда, 1000 экземплярда, һәм ул безнең республикасының китапханәләренә, һәрбер районга юлланды. Һәм мин уйлыйм, менә минем белән кызыксынган кешеләр, Айдар Файзрахмановны бөтенләй белмәгән кешеләр, Айдар Файзрахмановның кайда, ничек, кайсы районда, кайсы авылда дөньяга килүен, аның ничек итеп бала чагын үткән, ничек итеп яшүсмер вакытын узган, ничек итеп ул кайда укыган, музыка факультетында, консерваторияда, опера һәм балет театрында эшләгән, ТНВда җырлык әле тапшыруын алып барган 13 елдан артык. Аннан соң инде килеп кергән Габдулла Токай исем йөрткән Татар дәүләт филармония фольклор-музык дәүләт ансамбле. Аның белән генә туктамый, чөнки тормыш дәвам итә. Минем шәхси тормышым да бар. Әлбәттә. Минем гаиләм, карчыгым, балаларым, оныкларым һәм алар барысы да менә шушы китапта матур итеп тасвирланган. Алай гына да түгел. Бу китапның бик зур бер яңалыгы бар, Илдар. Монда минем 5-6 классларда укыган язмаларын QR-код белән бирелә. Җыр язмалары. Җыр язмалары. Әниемнең абыем уйный, әнием җырлап утырган әниемнең тавышы бирелә. Ул мөмкин шушын менә булар тарихи. Аннан соң инде минем Татарстан Яңа гасыр радиосында сакланган 100дән артык җырымның QR-коды бирелә. Үзем язган 100дән артык җырым. Аннан соң 12 тапшыру. Монда безнең мөхтәрәм шагыйрьләребезнең шигырьләре сөйләмәк. Ул безнең Яңа гасыр телевидение фондында саклана. Алар QR-код белән бирелгән һәм клиплар бирелгән. Мондый китап менә бүгенге көндә мин уйлыйм Татарстан җирлегендә бу бик зур яңалык. Бу шун мәгънәсендә җырлы моңлы китап дип әйтәләр. Җырлы моңлы китап. Күрсәтеп алыйк әле Айдар, менә кызыксынадыр. Менә сезнең сөйләвегездән аңлаганымча, бу димәк гомер этаплары рәвешендә бара сездә. Гомер этаплары рәвешендә бара. Мине 8 айлык вакытымнан 68 яшемә кадәр дип алыйк. Менә беренче гармоннарым бирелә. Монда инде менә безнең табигатыбыз бирелә. Арча тавыннан, арча юлы, ноталар бирелә. Бер бүлек. Шуны кызыклыгына. Менә филармония бүлегенә килеп җитте Илдар монда. Менә монда инде безнең гастрольләребез, Илхам абыйның, Фасил абыйның, Илдар Юзеевның минем турында язган мәкаләләре, Рауль Файзуллинның, Разил Валеевның, менә шушындай китап бүгенге көндә дөнья күрде. Менә Илхам абыйның фикерләре. Шуннан да шактый кызыклы язмалар. Язмалар гына түгел, шундый матур фотосурәтләр аларга карап. Миннән артык фотосурәт кертелде монда. Менә алар шулай бик кыйммәт. Чөнки минем әле тагын бер шөгылем бар. Мин фото сурәт белән шөгыльләнәм. Шуның өчен менә үземнең кызларымның инде аларның кичкенә вакытыннан хәзерге вакытына кадәр узган юллары мин шулай фотосурәтләр белән тасвирлап бирәм. Һәм бүгенге көндә хәтта ки менә Илдар бик матур битне ачты. Монда QR-код белән Хайдар Бигишев белән фирма Мелодия фирмасында без менә шундый пластинка яздырган заманында. Зәһрә Сахабиева менә шушы истәлекләрне безгә шушы китапта язып бирә. Чөнки Зәһрә белән Хайдар мин аларның бригадасында җырчы һәм шул вакытны баянчы булып үземнең иҗат юлын башлаган идем. Хәтерлим, ул Хайдар шул кадәр җылы күңелле кеше иде. Чөнки безнең менә күңел халәтләребез шушы музыка дөньясында бик тәңгәл киләләр бер-берсенә. Ай, Айдар, мин синең белән җырлаган вакытларымны сагынам дип, менә шыпырт кына Зәһрә карап тора торган булган. Зәһрә сине җырлаган вакытыңны мин сәхнә артыннан тыңлап йөридем. Айдар, шул кадәр миңа рәхәт була.
буладыр. Хайдар жыглап синең уйнаган вакытларыңда. Менә андый тәэсирләр, андый искә төшерүләр бөтенесе менә шушы китапта бирелә. Һәм монда әле сезнең башка хезмәттәшләрегезнең сезнең хактагы фикерләре дә бар, әйме? Мәсәлән, Камил Бикмөхәммәтов уйный да, җырлый да дигән шул Зөһрә апаның язмалары, газеталарда, журналларда чыккан сүзләре һәм башка хезмәттәшләр, иҗатташларның. Мен иде әйтәсем килә, менә шушы китап белән кызыксынган тамашачыларыбыз миңа мөрәҗәгать итә аласыз. Бигрәк тә китаплар хәзер районнарның библиотекаларында бар. Инде кызыксынган кешеләр бар. Миңа интернет битләрендә язалар, Айдар абый кайда китапны күрергә була. Һәм инде тагын бер яңалык сезгә әйтәсем килә. 30 гыйнвар ул минем туган көнем. Менә шушы туган көнне инде мин шушы китапны киң тамашачыга сәхнә аша аның турында сөйләп тәкъдим итәчәкмен, Алла берсә. Маңа мин барам. Иншалла. Юлымда арымыйча барам. Насип булсын. Насип булсын. Шуннан да менә Айдар абый инде хәзер бер фәлсәфи караш. Менә бик күп гомер этаплары үтелгән. Сез аларны тәфсилләп язгансыз бит инде. Күңелдә нинди хисләр? Күңелдә беләсеңме, Илдар, менә мин шуны әйтәм, менә Айдар Файза Рахманов бүген туды икән. Мин үземнең менә шул узган юлымны тагын бер кат кабатларым. Бәлкем ул берникадәр камилрәк булыр. Чөнки бөтен җирдә дә мин менә тиеш дәрәҗәдә, тиеш югарлыкта үстем дип әйтә алмыйм. Чөнки музыка факультеты мин 4-5 тәмамлады. Консерваториядә инде мин кызыл диплом алдым. Менә шушы ректор нәрсә дигән сезгә? Миңа Фуат Мансуров әйтте. Фуат Мансуров миңа тапшырды шушы кызыл дипломны. Үземнең гомеремдә беренче җырчыны күрәм кызыл диплом алган ди вокалист. Чөнки җырчылар алар гадәттә грамотаны бик билеп бетермиләр. Шуның өчен менә шушындай әйтте алар тәэсирләр. Шуның өчен мин тормыш юлымны нәкъ шулай уздырыйм. Анда мин балачак хатирәләрем белән бүлешәм. Бу инде менә хәзерге яшьләргә, хәзерге балаларга үзенә күрә бер шундый тарихи истәлекләр. Чөнки пишән чабулар, борчак чабулар, әтигмә уфалла тартырга булышулар, әтим белән менеп тау башыннан карап утырулар авылда, андагы хәләтне, иңгер-меңгерне, көтү кайтуны, капкастыннан карап, җегетләрнең урамнан җырлап узуларын күзәтә торган. Менә бөтенесен мин буларны сөйләп шушында. Ул нинди матур хәләт, гаярлык. Менә хәзер бик катлаулы чорга килеп кирдек. Дөньялар тыныч түгел, әмма шушында авыл егетләрендә менә мин шушы гаярлыкны күрә торган идем. Алар төзелешеп, уртадан гармончы бара, ул җырлый. Шунда аларны җана җигереп барасы киләдер, әмма капка чыгарга ярамый. Капканың тыягыннан колхозыгыз җигереп үтә. Аллам сакласын, монда гына шыпырт кына карап, менә шушы хатирәләр бөтенесе дә бу китапта бар. Шуннан да бу шактый масаллы китап булган, Айдар абый тәбрик итәбез. Тагын булсын. Иншалла. Айдар абый тагын бер сорау биреп китәсе килә. Әлбәттә бу китапка кагылышлы сорау түгел. Менә татар сүзе бәйгесе бик тамашачылар арасында бик популярлык казанган бәйге иде. Һәм сез аңа шактый зур көч салдыгыз. Әлбәттә. Әлеге бәйге филармониyaдан китте, аны хәзер сез оештырмыйсыз. Сезнең бу хакта фикерегезне ишетәсе килгән иде. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, әлеге сорауга җавапны сез безнең социаль челтәрләребезгә язылып ишетә аласыз. Шуңа күрә язылыгыз һәм тыңлагыз. Илдар, Ләйсән, менә Яңа Гасыр каналы. Манзара тапшыра шул кадәр матур итеп безнең милләтебезгә хезмәт итә. Шуның өчен менә шушы сезнең хезмәтегезгә тагын да бер кичкенә генә сулыш иңдереп, мин сезгә шушы китапны Манзара тапшыруына бүләк итеп китәсем килә. Рәхим итеп алыгыз әле. Бик зур рәхмәт сезгә. Эшләрегез дәвамлы булсын. Уңышлар сезгә. Бар күңелсезлекләрне онытыгыз, көткәнне алыгыз, кадерлеләрне саклагыз, кирәкмәгәнне ташлагыз. Бүгенге көнне елмаеп башлагыз һәм шатланып дәвам итегез. Алда безне яллар көтә, алар бәрәкәтле узсын. 2 сәгать дәвамында сезнең белән без Манзара тапшыруның иҗат төркеме һәм Илдар Кыямов, Ләйсән Хыснуллина булдылар. Тагыл миңа караңгылык куркып качсын, күкләремдә бик күп йолдыз чәчәк атсын дип язган Һиндстан шагыйре Рабиндранат Тагор. Күкләребездә һәр вакыт йолдызлар һәм аяз күк булсын. Исән-имин булыгыз. Сау булыгыз.